Добро пожаловать! Qonaqlarını әнә шулай өч тілдә сәламләп, милли ризыклар һәм үз ичемлекләре белән каршылалар. Мәйданда ачылыш тантанасы, берәүләр сука тарта, икенчеләр ашлык чәчә, кемдер урак белән уңыш җыю күренешен тасвирлый. Шул ук вакытта чуаш телендә мул уңыш булсын дип телиләр. Уяв бәйрәменең иң дулкынландыргыч мизгеле бу. Тапла булдар! Монда кунаклар да милли киемнән. Рөстәм Миңнеханов фикеренчә, бу бәйрәмнең монда узуының символик мәгънәсе бар. Чуаш халык шагыйре Петр Хузангайның тууына быел 115 ел. Ул шушы авылда туган. Наше непростое время особенно важно хранить и приумножать совместно накопленные на протяжении многих веков ценности, поощрительное отношение к родному языку, семье, верность идеалам добра и дружбы, гуманизма, принципы мирного сосуществования представителей разных национальностей и вероисповеданий. Уяв бәйрәмендә Россия коммунистлары лидеры Геннадий Зюганов та катнашты. Я благодарю президента Татарстана. Татарстан президентына рәхмәт әйтәсем килә. Сез төрле милләт вәкилләренең дус булып эшләвен, матур итеп бергәләп бәйрәмнәрне билгеләп үтүендә үрнәк күрсәтәсез. Хезмәт сөючән бөек чуаш һәм татар халкына күп итеп алкышлар бездән. Кунаклар күрше төбәкләрдән дә бар. Чувашия Республикасы һәм Ульяна өлкәләренең башлыклары монда. И вот праздник Уяв. Уяв иң беренче чиратта кыр батырларына хөрмәт билгесе. Барыбызда мул уңыш булсын дип телибез. Тарихын, гореф-гадәтләрен белгән халык кына ышанычлы рәвештә алга бара. Сердечно поздравляю вас. Бу бәйрәм Идел буе төбәкләрендәге халыкларны берләштерә. Ульян өлкәсендә дә чуашлар, башка милләт вәкилләре матур итеп яши, тәҗрибә уртаклашалар. Бәйрәмгә Россия төбәкләреннән 100дән артык фольклор коллектив килгән. Уяв, я тебе! Кунаклар монда туй мәҗлесе, кич утыру, балага исем кушу, яңгыр сорау һәм башка йолалар белән таныша. Безнең булгарыбыз бар. Ә менә чуашлар үзләренең булгарларын шушы җирдә дип күрәләр, һәм шушыны торгызырга телиләр, һәм шушы уңайдан оештырылган, моңарчы беркайчан да булмаган масштабтагы зур бәйрәм бүген. Рөстәм Миңнеханов музей йортына кергәч, каләм тотып кара белән язып карады. Урамда бүрәнә кайзлап күрсәтте. Талир тәңкәләр, чулпылар чыңлатып торучы кызлар янына килгәч, президент биюгә кушылды. Менә шулай итеп биюләре татар халык биюеннән бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Әлеге бәйрәмнең төп бизәге дип әйтергә мөмкин. Менә шундый әйлән-бәйлән әйләнү, кулларны кулга тотынышып биеп үтәләр. Бу инде кешеләрнең татулыгы һәм табигать белән бергә булу дигәнне аңлата. Бәйрәмгә килгән кунаклар Сырга 100 ел дип аталучы яңа парк белән танышты. Рөстәм Миңнеханов белән Геннадий Зюганов анда куаклар утыртты. Монда Восток ракетасы урнаштырылган. Ул 1961 елның 12 апрелендә галәмгә очкан ракетаның үрнәге. Шунда ук Юрий Гагарин һәм космоста булган чуваш Андрей Николаевка бронза бюст куелган. Бу хезмәтләр шушы авылда туып үскән эшмәкәр Иван Казанков тырышлыгы. Президент аңа авылны төзекләндергән өчен рәхмәтен җиткерде. Который умеет трудиться. Безнең халык тырышып эшли дә, күңел итеп ялда итә. Менә бүген монда гади генә бер авылга илнең төрле төбәкләреннән меңәрләгән кунаклар килде. Сез саланың яшәвен, мондагы кешеләрнең хезмәт җимешен күрәсез. Бу бәйрәмдә чуаш халкы гореф-гадәткә, хезмәткә һәм туган җиргә мөкиббән булуын раслады. 60 гектар җирдә уяв төгәлләнсә дә, берничә айда төзелгән заманча мәйдан, музей, кунакханә, парк бәйрәм ядкәре булып сакланачак. Әлки районыннан Илдар Сафиуллин, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.